Хөрмәтле кич дуслар. Гадәттәгечә, пәнҗешәмбе кичендә сезне ТНТV каналында мин, Лилия Хайруллина, Һәм мин Лилия Гимаддинова сәламлибез. атна дәвамында җыелган тавышларны туплап, топ-клип хит-параданың нәтиҗәләрен чыгарыйк. Ул арада резидентларыбыз белән клиплар хакында сөйләшербез. Җырчылар нинди клип төшергә хыяллана икән? Клип төшергәндә нинди кызыклы хәлләргә юлыкканнары бар? Сораулар күп. Хәзер җавапларын да табарбыз. Киттек. Гадәттәгечә, хит-парадыбызда иң түбән баллар җыйган резидентыбыз белән саубуллашабыз. Әлеге клипны тапшыру рөхсәләрендә соңгы тапкыр тыңлап узык. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Берсе китә, икенчесе килә. Премьераны карап узык һәм әлбәттә, тавышлар юлларга онытмагыз. Бүләк итәм яшьлегемне, булган барлык назымны, синең белән парлап үтәм кабатланмас язымны. Сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җылыларымны. Сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җылыларымны. Йөрәгемне әзер итә назлар тулы күзләрең, бар дөньямны оныттыра сөям дигән сүзләрең. Сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны. Сиңа гына бик саклыймын күңел җылыларымны. Сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны.
сәяхәт итәргә яраткангадыр мөгаен, минем чит илдә клип төшерәсем килә. Синең бит инде андый клибың бар, Лилия. Юк, киләсе клибымны мин Лондон, я булмаса Нью-Йорк шәһәрендә төшерер идем. Лилия, җырның эчтәлеге ачылса, клипның кайда, ничек төшерелүе мөһим түгел. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, җаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгә, алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә, алда мине килә, алданасы, син кабызган утта киясен. Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк, мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк, сөюләрдә адашасым килә, бер янасым килә, тик шул теләк. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә, алда мине килә, алданасы, син кабызган утта көясен. Кабызган утта көясен, син кабызган утта көясен. Дилия Әхмәтшинаның Ауропада клип төшерәсе килә икән, ләкин моның өчен зур акчалар кирәк дип белдерде ул. Әлеге клибын ул Мәскәү шәһәрендә төшергән. Әйтергә кирәк, Сөярмен җырының клибы Ауропада төшерелмәсә дә, бик матур килеп чыккан. Мин синең белән килешәм. Дуслар, әлеге клип сезгә дә ошыйдыр. Шулай булгач, тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Hislerinni ko'ngilin yaratsa tuzimsiz, bir mezgilday qisqa g'umrlarni sevmay yashovlaring negisiz. Aldama jonimni, aldama yurakni, to'yasan bit suyib, suyib, suyib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina suyib, suyib, suyib. Yasharman, senigina suyib.
hislerini de duyuşu yürek yarasın Köngülüngde bulgan mehabbetin doğru tek sır bulup kalmasın Aldama canımla, aldama yürekle Duyasın bir süyüp, süyüp, süyüp Dipkenim minde, hatalamam canım Sine güne süyüp, süyüp, süyüp Yaşarman, sine güne süyerman Sine güne süyerman Süyerman, sine güne süyerman Sine güne Aldama yürekle duyasın bir süyüp, süyüp, süyüp Dipkenim minde hatalanmam canım Sine güne süyüp, süyüp, süyüp Yaşarman, sine güne süyerman Sine güne süyerman Süyerman, sine güne süyerman Sine güne süyerman Yaşarman, sine güne süyerman Sine güne süyerman Süyerman, sine güne süyerman Sine güne Лейла һәм Рөстәм Галиевларның гади мәгънәле клип төшерәселәре килә. Безгә чит илләр әллә нинди күпше урыннар да кирәкми. Җырчылар бары тик клипның мәгънәсе ачылуын тели. Әлегә аларның кулга кул тотынып җырына төшерелгән клипны карап узыйк. İsindemi canım senin bilen Tevhid kabatışraşular Şul melden sını bizinin aşık canlar Gümürlük birge kavuştular Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Yıllar uza biz senin bilen Şuluk kurgem şuluk aşıklar Doğru bulgan bizning mehabetiga Barcha alem her şahitlar Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde
күзләре булып, иминсе газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирер, имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын, үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын, үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Фәрит Мифтаховның клип төшерергә теләгән 2 җыры бар. Аларның берсе «Бәхет кошы» дип атала. Җырда тормыш мәгънәсе, үкенмәслек итеп яшәргә кирәк дигән фикер ята. Җырчы клипны Казанда, Татарстанның матур табигатендә төшерергә планлаштыра. Кош очкан биеклектән матур табигатыбызны күрсәтә алсак, шәп булыр иде ул. Алмағашны алмалары бизи, кешеләрне күркәмешләре, бер-береңә яхшылыклар кылый, беребез дә күктән төшмәде. Җир анабыз туфрагында үстек, алмагач күк бездә дым алып, өлгергәч тә алма коела җиргә, тик без генә калмыйк югалып. Яшел чагыбыз бар, яш чагыбыз, асуланган пешкән вакытлар. Алманың да кызыллары була, без дә шулай яндык артыкта. Җир анабыз туфрагында үстек, алмагач күк бездә дым алып, өлгергәч тә алма коела җиргә, тик без генә калмыйк югалып. Кешеләрдә алма кебек бик без, бар өлгергән чаклар бар була. Үзәгебез куртланмасын, ләкин гөл борчылып яшим мин шуңа. Җир анабыз туфрагында үстек, алмагач күк бездә дым алып, өлгергәч тә алма коела җиргә, тик без генә калмыйк югалып.
Өлгергечте олма құйыла жерге, тек бізгіне қолмық юғалып. Тек бізгіне қолмық юғалып. Лилия, тамашачыларыбызга тавышлар юллау хакында исләренә төшереп узыйк. Яраткан җырларыгыз, җырчылар өчен 13:20 номерына экрандагы кодларны юллый аласыз. Әлегә киләсе җырчыбызны тыңлап узыйк. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Син кил миңа тик югалтма берүк, сукмагым бит минем апашып. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Күңелеңдә тынсын бураннар, җилкәннәрне җилләр куарлар. Күңелеңдә тынсын бураннар, җилкәннәрне җилләр куарлар. Син тын иркән, мин килермен сиңа, йөрәгеңнән үткәч бураннар. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Карганыңда була бураны, сыерчыкның була бураны. Карганыңда була бураны, сыерчыкның була бураны. Син көт, мине тик югалтма берүк, мин кайтырманчы кач бураны. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. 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 Хыялларым дип җырлаучы Динә Вәлиева тапшырубызның алдынгылар рәтендә торды. Әлеге традицияны саклап калыр өчен 13:20 номерына 235 кодын юлларга кирәк. Әйдә сүзне үзенә бирик.
hamon alğa däşe Yaşäwlerim turmuş sınavı Yaşy bilip jirde yaşaganda Bu turmuştan tuyup bulama Hıyallarim ümet bilen tula Jırım yoldaş barır yolumda Jitekleşip alğa bargan şokta Mening ulim sening ulimda Yazmışlarga buruluşlar kiritip Huday biremen sınavlar Mehabet hem suyu bulgan şokta Kabul bula barlık yuravlar Hıyallarim ümet bilen tula Jırım yoldaş barır yolumda Jitekleşip alğa bargan şokta Mening ulim sening ulimda Keşekile jirge sınalırga Şiratlaşa bäxit sağışı Qanat kuya hamon alğa däşe Yıraklardan yeşlik tavışı Hıyallarim ümet bilen tula Jırım yoldaş barır yolumda Jitekleşip alğa bargan şokta Mening ulim sening ulimda Hıyallarim jitekleşip Дамира Сәетованың алдан уйлап куя торган гадәте юк. Аның фикеренчә, башта җырны сойларга кирәк, аннан соң аны мәгънәсеннән чыгып клипны да уйларга була ди ул. Болай ул дельфиннар белән клип төшерүдән баш тартмас иде. Үзенчәлекле дә бик матур клип чыгар иде бу. Әлегә җырчының әниемә клибын карап узык. Шулай итеп, беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Топ клип хит параданың 3нче урынын яулаган җырчыны каршы алыйк. Ağırlıklar sındırmadı, bulabildin düzün. Sen layıklı karşılaysan ömrünün közün. Suyuklim dip de şuşun var, aniyem dip eytuşun var. Neney diyem, üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Бәхеткә
Сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк сиңа өндәшә. Сөеклем дип дәшүчең бар, әнием дип әйтүчең бар. Нәнәй диеп, өзелеп сагынып, килүеңне көтүчең бар. Сөеклем дип дәшүчең бар, әнием дип әйтүчең бар. Нәнәй диеп, өзелеп сагынып, килүеңне көтүчең бар. Нәнәй диеп, өзелеп сагынып, килүеңне көтүчең бар. Рамил Шарапов кыш көне яңа ел клипы төшерергә хыяллана икән. Җырчының могҗизаларга бай ихлас клип төшерәсе килә. Без үскәндә 40 шар кеше чана шуа идек, рәхәтләнеп күңел ача идек ди. Шуны клипта күрсәтәсем килә ди ул. Кем белә, бәлки Рамилнең киләсе клипы нәкъ шундый могҗизалы, кызыклы балачак мөхитенә бәйле булыр. Тиздән белербез, ә әлегә кил, утыр яныма җырына төшерелгән клипны карыйк. Ал кирәк, гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым, бирче бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызсың җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Сөеп кара әле бер тагына да. Сөеп кара әле бер тагына да.
Рифат Зарипов хит парадыбызда катнашучы Кышыткан шипшыгы жырына клипны TMTV Production коллективы төшергән. Бүгенге көндә әлеге клип зур популярлыкка ия. YouTube каналында аны меңләгән кеше карарга өлгергән. Хәер, моңа шаккатасы юк. TMTV төшергән бар клипларда тамашачыларыбыз тарафында яхшы кабул ителә. Әлеге клипны ошатсагыз, 1320 номерына 236 кодын юлларга онытмагыз. Хит парадыбызның абсолют лидеры экраннарда. Карыйбыз! Синдәй утны, синдәй шукны булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут күреләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Әйдә, шәп карыйк. Йөзләреңдә кояш микән, әллә ай нурларымы? Урыныннан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Син минем бәхет кошыммы, әрнү сагышым микән? Кычыткан шып-шыгын сөеп, әллә ялгыштым микән? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Астағафирулла. Көпе күндіз ұялмайша тартып отыра. Нұрқыма! Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Син кычыткан шып-шыгын. Бүгенгә тамамлыйбыз. Урыннарны чыгардык, клипларны карадык, хәзер саубуллашыйк. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.